Татар артистларының койберләренә Башкортстанда һаман яшел ут янмый. Уларда күрше республикада үзенчәлекле клип дөнья күрде. Җырчылар өчен тыныч көннәр кайчан килеп җитәр? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Афиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәне һәркем дә белә. Килешмәсәгез кызыл утка басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет белгесе. Римма инде монда алдан ук кызыл утка басып куйган. Димәк, бу безнең тапшыруга каршы. Фирдус, эш атна үтте. Теге вакыйгалардан соң алга китеш бармы? Кемнәргә мөрәҗәгать иттегез? Ниндирәк җаваплар килде һәм гомумән Башкортстанга кертәләрме бүген? Алга китеш юк, бернинди җавап та юк. 25 апрельдә булырга тиешле безнең Уфа ярты залдан күбрәк сатылган һәм анда инде тиз генә безгә отказ бирделәр һәм килеп төште хат, янәсе аларның ул көнне студентлар көне 2 ай билет сатылганнан соң алар безгә маршрутный листа бирмиләр һәм моннан договорга подписать итәргә дә бирмиләр. Менә шундыйрак ситуация. Аңлатмыйлар менә ничек бирмәгәнне маршрут кагазын. Монда сез инде үзегез беләсез сәбәпләрен. Нәрсәгә бирмәгәнне? Ну, белсәк бит инде без аны белерик. Маршрут кагазы турында аралашыйк әле. Нәрсә алган? Гади генә әйбер монда нәрсәгә икәнне билгеле, нәрсәгә бирелмәячәге. Чөнки монда менә нинди артистларга бирелми күбрәк, әйме? Миллилек булган, аның бит Фирдусның бартыгы татарлар алга дип кычкырып йөритергәнрәк әйберләре бар. Шул ниләре миллилеге булганнарга бик бирергә тырышмыйлар. Аннан соң күбрәк артист, күбрәк халык йөритергәннәргә бирергә тырышмыйлар. Ни өчен? Чөнки җан исәп алу алдыннан татарда милли хисләр уятырлар дип куркалар, әмма алар киресен эшләгәннәрен аңламыйлар. Шунда ки, менә Хәмитов заманында элек бит инде татар саны Башкортстанда гел кимеп барды, әйеме? Һәм Хәмитов заманында бер заман кимемәде, 50 меңгә артып куйды. Менә шушы әйбер бик куркыныч. Бүген хәзер Ради Хабиров Хәмитов татар иде, аңа кирәк түгел иде теге Башкортстанны арттыру. Хәзер Ради Хабиров килде, үзе башкорт, тиз генә хәзер тагын башка татар саны артуы күренсә, Башкортстанны кимеү күренсә, монда бит инде хурлык була, ниндидер сәясәт дөрес бармаган булып чыга, һәм башкорт халкы үпкәли бит инде, әйем үзләренең бөек юлбашчысына. Һәм монда бит җитәкчелек арасында да фикер алышу. Менә маршрут кагазы нәрсә алганны? Сез ялгышмасам бу мәсьәләне шулай өйрәндегез. Маршрут кагазын без 2018 елдан бирле безнең бит инде 3 состав Башкортстан буйлап гастрольләргә чыгып китә. 3 составка безнең администраторлар әзерли ул документларны һәм мин аны тикшерәм дә җибәрәм. Анда инде оешманың төп документлары менә монда перечень документларында. РАО белән Башкортстанның РАОсы бик нык эшли, анда авторлар хукукларын бик әйбәт яклыйлар һәм андагы авторлар керемнәрне бик әйбәт алалар. Менә Татарстаннан тышыма карасак. Һәм программа, нинди юл программа, балаларны яклау, информациядән яклау законы менә бу очракта бузалармы, юкмы? Менә шул принцип одного окна дигәндәй, бүтән информацияны җыялар һәм инде майданчык белән, мәдәният йорты белән килешмә кирәк. Менә шул килешмә булган очракта, менә безгә аңлаттылар. Менә шул маршрутный листларны ниләрне бирәләр. Һәм инде без аны сораган идек 2018 елда нигә ул кирәк? Безгә аңлаттылар. Менә бер төрле артистлар гына булмасын дип, мәсәлән, джазовый, рок, һәм инде бер күләмдәге артистлар бер үк вакытта бер-берсе белән капма-каршы килмәсен. Бу очракта бит аерым сойлап алалар, аерым сойлыйлар. Просто без Башкортстанга чыккач, Фируза Париж дигән җырчы монда килеп керә, әле ул беткән иде ул. Без әле менә күптән түгел беткән иде ул. Килеп керә концертка, Шапмаушкамы, Кушнарингамы, һәм монарга әйтәләр, сиңа барыр тамашачы йөрмәй, һәм инде, дөресен әйтергә кирәк, Башкортстан артистларына, үзләренең артистларына халык йөрмәй. Менә дөресен әйтәләр. Без менә килеп кергәч, алар шуңа күрә шу маршрут листасына кирдән булдырга булдылар. Бусы бер. Икенчедән без бизнесменнар, без ИП артистлары безгә бернинди тикшерү бер нәрсә дә кирәк түгел. Без аренда итәбез зал, ул теге бюджетный организацияны булсынмы, или частный булсынмы, аерма юк. Без киләбез дә без аны арендага иткәч, концертта куя алабыз, курткада сата алабыз, әгәр инде теге ни буенча туры килсә, ИП буенча име, балда сата алабыз, ботинкада сата алабыз. Без бизнесменнар. Менә шуны гына аңларга кирәк. Дәүләт органы булмагач, бәлки дәүләт ансамбле булмагач та монда без мәдәният министры вәкилләрен чакырдык. Алар безгә инде шундый аңлатма бирделәр. Кызганыч кунак буларак безнең тапшыруга килмәделәр. Бездә маршрут кагазлары юк. Гастрольгә дәүләт коллективлары чыкса, хат язып, килешү төзибез диләр алар.
Әміне айырым жыршыларын гастролләре аларның коммерция эшчәнлеге, үз эшләре дип җавап бирделәр. Димәк, монда bütün жыршылар да милләт илчесе була алмый дигән сүзме булырмы? Базар мөнәсәбәтләре бездә инде күптән, бу маршрут кагазлары ул сабактан калган бер калдык. Бүген мин шундый хәбәр ишеттем, ике республика мәдәният министрлыклары үзара сөйләшкәннәр бу маршрут кагазлары һәм гомумән Татарстаннан килгән җырчылар ни өчен концертлар куя алмаганнарын. Ләкин Башкортстан министрлыгы нәрсә әйткән һәм ничек акланган, анда хәбәр юк. Ягъни бу мәсьәлә ул Фирдус Тимаев яки Илсия Бадретдинова хәл итә торган мәсьәлә түгел. Бу мәсьәлә министрлыклар тарафыннан, парламент җитәкчеләре яки инде бик тә инде хурлыклы булса да, я Башкортстан башлыгы, я республика президенты бер шалтыратуы белән хәл итәргә тиештер инде. Аны Искәндәр Сиражи әйтте һәм ул билгеле инде, менә төрле хәйләләр табыла инде. Быел җанисәп компаниясы. Ул ниндидер Башкортстан җырчыларына күбрәк йөрсеннәр, аларның концертлары күбрәк булсын дигән гомумән андый проблемасы юк. Алу кирәк микән? Илнар, менә ни өчен? Электә булган бит инде халык саны. Ул вакытта бит шикләмәгәннәр. Халык санын алганы истә алыгыз. 2002 елда Хания апа Фәрхиләрне, Резда Шарафиевларны Бакалы районы, Актаныш районының шикләрендә туктатып, документларын сорап, кертмичә, анда әлендә галәмәтләр була иде. Димәк, бу кабатлана торган хәл. Елнан-елна. Цивилизованный юл белән баралар. Илсия Бадретдин да үз фикерен җиткерде. Тыңлап үтик, алар дәвам иттерербез. Минем дә быелгы сезонда Башкортстанда күп кенә концертларым үзелде. Ләкин шул ук вакытта без, мәсәлән, Стәрлетамак шәһәрендә концерт куйдык. Бездән маршрутный лист сораган кеше булмады. 1000 урынлык зал, 1000 халык алдында чыгыш ясап кайттык. Бернинди проблема да булмады. Хәзер минем Уфада 3 көн концерт, шулай ук проблема булмас дип өметләнәм инде мин. Ләкин район үзәкләренә кирип булмады. Кайбер район үзәкләрендә, мәсәлән, менә Миякәләрдә, Кушнаренкаларда, Дүртилләрдә, анда хәтта 2 көн билетлар сатылган иде. Ләкин бездән маршрутка сорыйлар, маршрутный листны безгә бирмиләр, шуның өчен концертлар үзелде. Маршрутный листны ала торган кешеләргә шалтыратабыз да, алар әйтәләр, без сезгә бирә алмыйбыз диләр. Ләкин сез җирлек урыннарда сөйләшегез, менә җитәкчелек белән, әгәр дә алар сезне кабул итсәләр, бернинди проблема да юк, концертыгызны куегыз диләр. Ләкин без урыннарда чыгабыз да, җитәкчелеккә алар әйтәләр, юк, кабул итә алмыйбыз, безгә маршрутный лист кирәк диләр. Мин түгел белән моның сәясәт икәнен, ләкин мин сәясәттән ерак кеше. Без беребез дә бер нәрсә аңламыйбыз. Бу очракта без сәясәт корбаннары. Мин шунысын гына беләм. Мин 18 ел буена Башкортстанда гастрольләр белән йөрим. Татар районнарында да, Башкорт районнарында да бер вакытта да проблема булганы булмады. Кая гына барсак та ах итеп каршы алалар. Тагын килегез дип матур итеп узатып калалар. Һәм менә бу соңгы айларда шундый күп язалар. Тамашачылар кайберләре хәтта безне гаеплиләр, менә кеше булып киттегез, хәзер безгә килмисез дә дип, аңламаучылары да бик күп аның. Безнең бик киләсебез килә. Безнең бик очрашасыбыз килә. Дөньялар тынычлансын и дигән өметтә яшибез без барыбыз да. Димәк, милләт өчен янып йөргән артистлар бу очракта сәяси корал итеп кулланыламы, Илнар? Ничек уйлыйсың? Әлбәттә, мин монда Илсия ханымның сүзләренә бик ышанып үтмәсем, ул әйтә, менә 18 ел йөрибез, бүтән проблема юк. Ләкин мин үзем исемдә бар, 2000 еллар азагында алар бик кирмиләр, алар анда теге сирәк бер концерт шиләр, тулысынча турны Илсия апаның да, Илфак Шигаповның да 2010 елны булды. Хакимият алмашынды 15 июльдә 2010 елны. И зур ничек дип әйтәм, зур гастрольләр үткәннәр бөтен Башкортстан буйлап. И икенчедән, тагын икенче мисал, мәсәлән, шул Камал театры бит, ул тоже менә мин исемдә 2010 елны көз көне инде әлбәттә бит, алар тоже беренче тапкыр менә 10 ел арасында беренче тапкыр Уфага килеп төштеләр. Тоже 2 атна буе аншлаг булды. Анда иң очсыз билеты ул вакытта 10 елны 700-800 сум иде, но халык туп-тулы булды заллар. Чөнки ничә еллар буе кертмәгәч халык килде. Шуңа күрә әйтергә хәзер көндә генә уйланылган әйбер, элекке вакытта юк иде бу. Ни хәлит юллары булар. Машин хәлитергә. Давайте менә миннән алыйк. Менә мин бу елгы сезон белән санасак 10-нчы сезон.
Менә мин Башкортстанда, демәк, мин 9-нчы ел концерт куям. Менә әле мин 12-нчы елларда менә шәп киткәч, ул проблема юк иде. Фирдус абый, сез әйтәсез 12 ел Башкортстанның хакимиятенең башлыгы Рустем Хамитов, татар кешесе иде. Аның турында онытмагыз. Мин Гүзәл Уразовалар белән алып баручы булып 2007, 2008, 2009-да алып баручы йөргәндә дә ул проблемалар юк иде. Туктагыз, бу мәсьәләне мин язганда, әле беренче ишарәләр генә булган вакытта концертларны оештыручы продюсерлар, администраторларның сүзе бер иде. Ачыктан-ачык әйтмибез, ләкин безгә мәдәният сарайларының директорлары булай дип әйтте. Нинди генә сәбәп табырга тырышачакбыз, ләкин сезне кертмәскә дигән әмер булды. Һәм шуның күренешен без күрәбез дә. Ул бары тик халык исәбе, жан исәп белән бәйле дип аңлатканнар. Ничек хәл итәргә, Искәндәр? Чыгу юллары бармы монда? Монда бит инде барыбер ахыры булырга тиеш. Юк, җәмәгать, монда чыгу юллары юк. Ни өчен? Әгәр дә чыгу юллары булса, моның инде нигезенә үк, бу жан исәпнең нигезенә үк салып куелган, Татарстанның киметергә, башкорт типтәргә, мишәргә һәм анда Кырымына, Ниенә, бөтенесенә, Ногаена бүлгәләп бетерергә, Казан татарына, Сибир татарына бүлгәләргә дигән әйме. Башкортстанда гына анда татарны 1 миллионнан артык татарны киметмичә калдыра алмаячаклар. Бу әйбер монда менә коллега әйтте бит, ни дип, ике республиканың безнең президент белән аларның башлыгы сөйләшсә генә мөмкин дип. Андый сөйләшүдә хәл итә алмаячак, чөнки мондагы ак Кремльдән генә түгел, тегендәге Мәскәүдәге кызыл Кремльдән хәл ителгән әйберләр булар бөтенесе дә. Бу сәясәт, бу югарыдан төшкән сәясәт, ә монда җырчылар, артистлар, алар бит инде милли сәясәт алып баручылар. Шуңа күрә алар теге зур сәясәт корбаннарына гына. Һәм үзләре теләмәсәләр дә алар барыбер бу сәясәткә кереп китәдер. Теләмәсәләр дә алар анда. Ни өчен күрше республикада провокацион клип дөнья күрде бу хакта рекламадан соң? Татарстан яңагастар телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы. Без әле һаман да шул ук темадан ерак китә алмыйбыз һәм чыннан да монда әле хәл ителәсе мәсьәләләр күп, һаман да аңлашылып бетми. Инде вакыт уза бара, проблеманың шешелеше юк. Һәм бер клиптан үздек карап алыйк, аннан дәвам иттербез. Шәҗәрә дигән клип дөнья күрде, кемдер күргәндер, кемдер юктыр. Монда шулай провокацион хәрәкәтләр бар. Сез нидирәк фикердә торасыз бу клипка карата? Нәрсә уйлыйсыз, Искәндәр? Нәрсә дип әйтим инде, бу малайлар шушы ни вакытында әзрәк кенә Башкортстан хакимиятенә үзләренең иллә дә якын икәннәрен күрсәтеп, хайп тотып алып, үзләренең сәяси яктан бик теге лояльлекләрен күрсәтеп, Башкортстан хакимиятенә нәрсәдер әзрәк кенә татарча әйткәндә урвать. Юк, монда бит шул ук менә мөнәсәбәтләр темасы, Илнар әйе. Бу минемчә бу чисто теге руслар әйтмешә заказной видеога охшаган, чөнки монда провокация өстенә провокация, мин бу кешеләрнең күпчелеген беләм. Провокацион нәрсә монда Альберт Исмаил үзеннән футболкасын алып ташлый бит, инде кофтасынан да ике Башкортстан, Татарстанның картасы, анасын Башкортстан картасы. Бу әлбәттә әйтәләр, без шикләрне бозабыз дип. Димәк, дөрес шейләр, шикләрне бозарга кирәк, чөнки ике республика арасындагы шикләр алар бит ничек дип әйтәм, ясалма шикләр. Ике яклап та татарлар яши. Дөрес шейләр, алар без инде үзебез просто дөрес итеп кулланырга тиеш. Раз әйтәсез икән, ике республиканың шикләре юк икән дип, әлбәттә, тәдә менә шикләрне бозабыз инде. Рима, бу шулай артистларны кулланумы сәясәт өлкәсендә? Бәлки Илнарның сүзендә дә хаклык барды, мин белмим, һәм аның ничек эшләгәнен белмим. Ләкин монда бер әйбер бар. Бу клипны караганда чыннан да провокация элементлары бик күп һәм шундый сорау туа. Әгәр дә без 21-нче гасырда җырчылар, сәнгать кешеләре кешелеклек турында, мәрхәмәтлек турында сүзе алып барабыз икән, сәнгать кешеләрне аерырга тиешме, талаштырырга тиешме, яки аларны берләштерергә, ниндидер консенсуска, уртак фикергә китерергә тиешме? Киресенчә хайп тотып, Татарстан байрагы
байрагын, Татарстан гербын үзеп ташлап, һәм без татар түгел, без башкорт дигәнне шундый басым белән җиткерү, миңа калса бу сәнгать кешеләренә килешми, ямсыз бу. Аңлыйм мин, башкорт милләтенә сакланып калырга кирәк. Аңлыйм мин, һәрберебезгә бетү, кыскару, санын киметү яный. Ләкин аны башкаларны кимсетеп эшләү бер дә аларны бизәми. Анна, килешмисезме? Килешмим. Менә без әйтеп куябыз инде, менә Фирдус абый да әйтте, мин сәясәттән ерак кеше, мин бизнесмен, мин менә дәүләт аша үз концертларны алып бармыйм диләр, без аннан тыш диләр. Ник соң сез менә берәр нәрсә булса, шул дәүләттән яклау сорыйсыз. Ник сез үзегезне үзегез якламыйсыз? Менә бу очракларда да әйтеп киттегез, Уфалар очраклары, бүтән очракларда. Ник сез менә минемчә хаксызлыкны аны акча белән жазага китергә була. Менә мин инде килешләр төзим. Менә минем концертым бу көннәрдә булырга тиеш ди. Нинди концертыгыз барсын? Менә мин бик күп артистлар белән эшлим. Бик күп миңа артистлар. Нинди концертыгыз бар? Әйтегез әле миңа бер артисттан. Нинди концертыгыз бар? Мин юрист буларак әйтәм. Мин килешләрне артистларга төзим. Кемнәргә төзисез? Сез әйтегез әле. Менә ул коммерция тайнасы хәзер мин аны әйтеп бетермим. Элвин Грей белән эшләгәнне бик әйбәт беләсез, лейбл Элвин Грей белән. Һәм бик күп артистлар миңа мөрәҗәгать итә. Менә бу көндә мин куйдым ди концерт. Минем килешмәдә тора нәрсә. Бер ай элек бу концертны бүтән көнгә күчерсәләр, моның хәтлек штраф түлиләр. Бетте. Һәм суд аша мин барам да бу бит Фирдус та әйтте. Без мәдәният йорты белән. Юк, монда дәүләттән ярдәм күргән юк. Мин 13 ел мәдәният йортында эшләгән кеше. Бүгенге көндә шулык Элвин Грейң да, шулык синең кешеләрең дә Татарстан буенча да, Башкортстан буенча да районнарда йөреп бер кашанда алдан договор төзегәннәр юк. Сез миңа әкият сатмагыз, хорошо. Мин директор районның Дом культуры булып эшләп, сез миңа бер кашанда килеп, алдан договор төземәдегез. Мин түгел. Бу әкиятегезне сатмагыз бер кашанда. Аннары бусы бер бизнесмен буларак, мин бит дәүләттән ярдәм сорамадым. Просто biz бүгенге көндә туктатыңлап торабыз. Без бүгенге көндә тел бетә дигәч, без чыктык флаглар күтәреп Бауман урамында тел бетә ди. Без чыктык милләтебез бетә ди. Без шуның өчен генә кайгырабыз. Башта безнең Башкортстанга барып мыскыладылар. Ут бетте, су бетте дип. Аны алдан әйтсеннәр, синең договорың юк, кирмә. Кирмибез, проблема юк. Аны бит үзләре саттылар. Бусы бер. Ник сез үзегезне юристларыбыз күп ник якламыйсыз? Якларлар, юк өчен кайгырмагыз. Юк өчен кайгырмагыз. Монда без татар дип монда нәрсәдә? Без бүгенге яшьләрдән тел саклау максатын алга куябыз. Без милләт, без татарлыкны саклауны җәмәгать сез гомумән җитәкчеләр, әгәр дә разница юк, бизнесмен ул, дәүләттә эшлиме, эшләмиме, безнең татар милләте кешеләрен якламагач, сез киләчәктә нәрсә көтәсез? Юк, бу закон ягынан да якланырга тиеш бит әле. Закон ягынан якланырга тиеш әлбәттә. Фирдус күтәреп чыкты. Күп очракта сәнгать кешеләрен яратауш чыгармыйк. Бусы үтәр, шуннан тагын да чакырмаслар дип нитә. Фирдус белән Илсия беренчедән бу мәсьәләне күтәрде. Һәм бер вакытта да безне яклабыз дип әйтмәде. Ул бу мәсьәләне ачык-ачыктан әйтте. Һәм Фирдусны әгәр дә журналистлар, җәмәгатьчелек яклый икән, бу нормаль әйбер. Сез әйткән мәсьәлә буенча судка бирү миндә ул яклы, ләкин җәмәгатьчелек һәм кеше үзенең хукукын яклап, юк, минем аны сорауында турды. Монда бит судка барып җиткәнче монда ике төрле фикер турында сөйләшү бара. Шуннан да монда бит менә Рима да әйтеп китте, утырып сөйләшергә була дип. Ләкин әгәр дә өстән шундый система, өстән шундый максат куелган икән, утырып сөйләшеп кенә хәл ителә торган мәсьәләме бу? Менә бит хәзер мәсәлән мисал өчен давайте күз алдыга китерик. Менә күптән куйдым стәрле тамак. Миннән бит алдан договор язып тормыйлар. Тегеләр бирмиләр, истән маршрут бирмиләр. Но билет тулган, балар әйтәләр, Фирдус атка чыгар видео, мен тем нәрсә дип әйтим. Баларга үзләре дә куркуга калды. Әгәр мин куймасам, 1000 кеше стәрле тамакта 1000 кеше, алар сүздә юк, анда бун булачак. Менә күз алдыга китерегез. Алар теләделәрме? Фирдус тыныч кына үтеп китсен иде бу концерт, тыныч кына бу теманы күзгатмагыз инде дип, миңа единственный шушында бирделәр. Ә мен бит договор белән бармадым. Чөнки алар бирмиләр.
И ул алдан да булмады. Ничек сез договорсыз курыкмыйча бүтән төбәкләрдә? Шулай куябыз. Моңа кадәр. Юк, электән килгән Ридулая. Илнар, Менә минем акылыма сыймый. Сез генә акылны. Кызык әйбер җегетләр, мин менә әйеме, иң олысы миндер әйеме. Мин әле 89-90 елларда ук театр училище студенты вакытында министрлыктан маршрутный лист алырга дип китә идем Арчага, например, анда районга. Безгә бирәләр иде маршрут, шуның буенча йөргән кеше буларак әйтәм. Шуңа күрә ул маршрут дигән әйбер электән бар иде ул җәмәгать. Шуңа күрә аның теге әмма аның бер кайчан да кирәге юк иде. Бүгенге көндә ул килешүләр менә анда бездә килешү төсеме. Бәлки сәбәп кенәдер хәзер, бәйләнергә сәбәп кенә. Монда бер генә вопрос. Менә мин Киргиз меккәгә килдем. Сәгать 5-кә кадәр утлар бар, репетициялар ясалган, бөтен әйбәт. Бар бит әле кешелеклек не ярар. Әйтсеннәр дә син законны безнең договорың юк. Халык бит китә. Директор качты, электрик качты, отдел культуры начальнигы килеп баштан бер сүз сөйләде, подвалда су юк диде. Аннары сезнең маршрутный листыгыз юк ди. Монда договор турында бөтенләй сүз булмады җәмәгать. Башкортстан вәкилләре килеп монда бит инде концертлар ясый. Менә мәсәлән хәзер дустана мөнәсәбәттә театр дәрәҗәсендә бернинди конфликт тумый. Ни өчен мәсәлән кемгәдер ярый булып чыга бу очракта шул театр вәкилләренә спектакль куярга, артистларга ярамый Илнар? Ну мин элекке тапшыруларда әйттем, артисттан тора, артист халыкны җәй икән, милли рухны бирә икән, әлбәттә анага юлны ябырга мөмкин. Ул махсус аны Әле эшли алмый. икенчедән бездә бит Татарстанда, монда Казанда гына бит ул Башкортстаннан килгән артистларны теге кунак итәләр, каршы алалар. Ә бит Уфага барга чалай түгел, Уфада түгел. Монда менә хәзер көндә әйтәләр, ничек шишергә кирәк дип. Ну әлбәттә монда юридик моментлары бардыр инде. Мин аны әйтә алмыйм, может бит теге штраф алып, акча алып буладыр алардан, әйтә алмыйм. Но бу сәяси проблема. Моны дөрүдән туры әйтергә кирәк. Һәм монда теге ничектер тавыш чыгармыйк, сәясәткә чыгармыйк дигән сүз ул бармый. Менә урамда сезне бандит көтә бит, сезне акчагызны талый икән, сез ул вакытта әйдә инде талашмайык туган, әйдә дуслашайык дип тормыйсыз бит. Сез аның или битенә бирәсез дә качасыз, ләкин ана акчасын бирәсез. Ике вариант. Монда сүз беләсезме нәрсә? Монда теге бизнесмен дәүләттә түгел, просто эш. Нигә Татарстаннан без анда барып, мин генә түгел. Менә ул сезнең белән шундый хәлдә булырга может, әмма любойсы белән дә. Нигә без үзебез якламагач, менә тогда сорау, безне кем яклый? Монда милләт турында сүз бар аха. Монда артистлардан ни турында бармый монда сүз. Хукук турында яшәм, әлбәттә. Менә шул Башкортстан артистлары монда килеп шундый хәл булган булса, бөтен делегация белән барып безнекеләр гафу итәләр, безнекеләрне тезләндерәләр. Бу адәм позор бу просто безнең татар милләт өчен. Аманда хәл булды да шунда. Әле бер бию өчен генә дә ана заманында. Әлбәттә, нин театры ул вакытта шулай ук безнекеләр телне яшерделәр, йомдылар. Безнең артистлар тегендә кыйналып кайтты. Әле монда да ни яклау тапмады. Ни өчен без Фирдусны якларга тиешбез? Гафу итеп йөрергә тиеш. Без бизнесменнар дип бит инде мин шул татарлар җырын бүгенге көндә нинди генә бәйрәмгә чараларына чакырмасыннар. Без бит җырлыйбыз. Без президент каршында да җырлыйбыз, министрлар каршында да җырлыйбыз. Бар бүген андый проблема. Әйе, шуннап та менә Башкортстан нәрсә эшләсә дә хаклы, аңа каршы нәрсә эшләсәң дә хаксыз булып каласың, әйеме? Җавап бирсәң татар милләте шундый ни, киң күңелле. Бүгенге көндә менә безнең артистлар куылалар, әйме? Бүген соңгы көннәрен Камал театры ремонтка ябылыр алдыннан соңгы көннәрне эшләп ята. Аның соңгы көннәрендә Башкорт дәүләт Менә шул мисал, әйе. Рәхәтләнеп эшләп ята. Татарстанда беркем Илнар, халык саны исәпкә алудан соң бу хәл үзгәрәчәкме? Икенче көндә Мин ничек дип әйтәм, әлбәттә артистларны кертә башларлар, но теге анекдотта әйтмешләй, осадок калачак. Халыклар табылыр, ләкин осадок калачак. Минем шуны гына әйтәсе килә. Просто менә битен Силәбиндә шушы үзебезнең җир өчен, тел өчен, милләт өчен безнең әби бабайлар кан кыйшканнар, гомерләрен биргәннәр. Жан алышканнар. Без бүгенге көндә нинди цивилизационный шундый дөньяда яшәп, без бүгенге көндә үзебезне яклыйбыз. Бу чынында бу нык позор булай бер. Римма, нәтиҗәсе әйтсәк, артистларны менә бу сәяси уенда катнаштырмауда һәм чыннан да мәсьәләне хәл итүдә нәрсә таян ноктасы барга тиеш? Ой, алар без сәясәткә кагылмыйбыз дип әйтсәләр дә, ул барыбер ул сәясәткә катнаштырачаклар. Аның чыгы юлы юк. Без гомумән һәрберебез сәясәттә катнашабыз. Монда менә Илнар бик мөһим әйбер күтәрде. Милли хукук мәсьәләсе. Милли хукукны яклаучы адвокатлар
бармалар, хукук яклаучылар безне никадәр әзер бармалар. Ни өчен менә бөтен дөнья татар конгрессы бу мәсьәләдә тел яшерә, нишләп әйтми? Ни өчен мәдәният министрлыгы төгәллек кертми? Бу бит юристлар нинде ясылыгында хәл ителә торган эш. Әгәр дә әлбәттә Фирдус беренчедән үзенең хукуклары турында әйтте, бузылуы турында әйтте. Киләсе адым ул прокуратурага һәм мәхкәмәгә бирү юлы. Һәм кыскача гына аның шулай нәтиҗә. Һәм минемчә миңа менә бу хәлдә артистларны һәм халыкны аларның бер гаебе дә юк. Менә без инде зур шоу-бизнес бит, бәрбә бит инде татар эстрадасы зур шоу-бизнес әйләнеп бара. Шуның кагыйдәләре бар. Синең бүген нәрсәдер эшлисең килә икән, менә аның кагазы булырга тиеш. Һәм яклаучылары булырга тиеш. Зур сәясәт булган җирдә кичкенә, зур сәясәт булган җирдә кичкенә генә артистларның мәнфәгатен бернинди юриспруденция яклый алмаячак. Дөрестән, башта пандемия, хәзер маршрут кагазлары, татар артистлары тизрәк гадәти режимга кайтып эшләсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.